icad kişileri alар еш dünyaga barlıkka kelmeyler. Актаныш районында бик күп шәхесләр биргән әдәбиятка, сәнгатькә һәм ышанабыз. Безнең инҗебез дә шул рәтне тулыландыралар дип. Энҗе Габдуллина Татар-Информның татар редакциясендә эшләп килүче өметле журналистларыбызның берсе. Аның татар кызы бәйгесендә катнашуы ул безнең өчен зур горурлык. Энҗе ул безнең редакциябезнең энҗесе. Энҗе Габдуллина ул кыю журналист. Ул проблемалы мәсьәләләрне күтәрергә курыкмый. Энҗе кыю да, батыр да һәм матур да. Аның татар кызы бәйгесенә үтеп керүе, финалына керүе шуның күрсәткече. Хайп төшенчәсен ул көрәш дөньясында китереп чыгарды. Ни өчен? Чөнки бөтенләй яңаша тасвирлау, яңаша репортажлар ясау осталыгына ия булды. Тагын бер яңалык кертте ул видеорепортажлар көрәш дөньясыннан. Энҗе ул бик сәләтле аналитик. Манзара проектында катнашып, ул шактый гына зур күрсәткечләр белән безне сөендерде, көрәш үсешенә зур өлеш кертте. Энҗе ул Казан Федераль университетының иң алдынгы студентларыннан берсе, иҗатта да, фәндә дә, белем үзләштерүдә дә иң алдынгылардан. Энҗе ул минем бәләкәй тепшек кызым. Ул кичкенәдән үк тырыш, актив. Мәктәптә укыганда да бәйгедән бәйгегә, ярыштан ярыш хәерендә. Ул безнең горурлыгыбыз, ышанычыбыз. Энҗе ул йолдыз. Гел елмаеп, кояш кебек балкып йөри. Ул бар тик беренчелектә җиңәргә ярата куйган максатларына ирешеп яши. Яш булуга карамастан, ул инде тәҗрибәле журналистларның беренә чиертеп, ул гади телдә халыкка аңлаешлы язган мәкаләләре күңелгә шуфадыр үтеп керә. Энҗегә мин киләчәктә зур уңышлар телим. Яхшы булсын, арсы.